أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Yaş kına kişilerden şunday sözler iştirge turu kile. Kibetke bargan idim, ızdaçsın birip bitirmediler. 1 sum, 2 sum, 5 sum, 10 sum, 10 tiyin alarda kaldı deyler. Kaya vakitte eyteler, algan idim, nindiler bir, aytik ölçep alına tırgan bir, tavuk bulsun, it bulsun, yeşilçe bulsun, 500 gram gitmedi, 1 kilogram gitmedi diler. Muhterem kardeşler, менә шушы сәүдә тирәсендә алдау дигән нәрсә, бу безнең мөгаен бөтенебезгә кагыладыр. Без бит моны, шушы сәүдә тирәсендә алдауны, ул 20 тиен, 10 тиенгә генә кайтарып калмыйк әле. Менә шуның турында әзрәк сөйләшеп китик әле. Чыннан да, кеше акча эшләре өчен алдауга барырга мөмкин. Базар, сәүдә моның өчен иң әйбәт урын. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, иртә белән базар ачылганда, шайтан базар уртасына утырып, үзенең әләмен, флагын әләди. Ә кич белән базар ябылганда, шушы флагын тереп, өенә кайтып китә. Менә шушы сәүдә, базар кешеләрне алдый торган урын һәм шайтан бу урында үзенең оясын кырган. Әлбәттә, шушы алдау кирәкме, ярыймы, юкмы, акча өчен, бизнес өчен файдалымы? Бу мөхтәрәм кардәшләр, динебез ягыннан караганда моңа бер генә җавап. Беребез дә, бер кайчанда да, бер кайда да алдарга хакыбыз юк. Шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям көннәрдән бер көнне базардан бара. Базардан барган вакытта күрә кемдер сата бодай. Шушы бодайның өстен карый, кыры. Кулын бодайның астына тыгып карый, анда юеш. Шуннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям сорый: "Нишләп бу бодайның юеш элешен искә салмадың?" ди. Теге кеше әйтә: "Ой, ул ди шулай кибеп киткән аның өсте ди, аның бөтенесе юеш ди, мин аны әйтәм" ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Мен гашша фалайса минна." Кем алдалый ди, шул безне булмас ди. Ягъни мөселманнардан булмас ди. Юеш бодай нәрсәсе белән безгә начар, авырлыгы авыррак була. Менә мәсәлән, шикәр кымы саткан вакытта да кешеләр нишләр икән? Шикәр кымының капчыгының әзелек кенә ачалар да янына бер чиләк су куялар. Бер ни кадәр вакыттан соң бер капчык шикәр кымы авырая. Я булмаса диге саткан вакытта диге белән бергә кушып вак таш кушып саталар икән. Вак таш анда мәсәлән бер капчыкта 1 килограммга кадәр җитәргә мөмкин. Шундый авырлык бирә. Ә калган тегесен инде ул үзенә калдыра, чумара. Я булмаса итләрне саткан вакытта балыкларны бызга катырып, су тутырып, моның алдау очраклары бик күп. Әмма булар бөтенесе дә хәрамгә керә. Мондый бизнес бер вакытта да озак яшәмәячәк. Барбер аларның хуҗаларының яки шушы сатучының башына бәла төшәчәк. Моны без һичшиксез белеп торырга тиешбез. Чөнки бу хәрам юл белән кергән акча. Бер караганда син хәләл әйбер сатасың, әмма кирү юлы хәрам. Шушы акчага алынган әйбер дә хәрам. Балаларыңның ашаган ризыгы да хәрам. Синең киенгән киемең дә хәрам. Ә шуның өстенә күпме күз яше, күпме алдау, күпме рәнҗеш, күпме үпкә, буларның бөтенесе дә эссез югалмый. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, сәүдә тирәсендәге алдаулар, алар әлбәттә бар. Ризык белән генә түгел. Хәтта бар, мәсәлән, йортлар салган вакытта да. Йортлар салалар да, ой, әйбәт салдык, бөтен әйбере килешкән, нык, фундаментлары нык, бөтен җылы дип саталар, ә ул алай булып чыкмый. Машина саталар шулай бит. Бу машина инде бик әйбәт йөри, ватык түгел, бөтен җире килешкән, авария булмаган. Тикшереп карыйсың, бөтенләй башкача. Менә шулай дип, мөхтәрәм кардәшләр, моның кебек алдаулар бөтен җирдә. Әмма шушы алдау аркасында бәрәкәтсезлек, шулай ук шушы алдау аркасында кайгы, хәсрәт, чөнки хәрам белән кергән 1 тиен акча үз артыннан 10 тиенне ияртеп алып чыгып китә. Аннан соң сорау бирәбез. Нишләп акчабыз юк икән? Нишләп эшсез калдым икән? Нишләп киемем йыртылды икән? Нишләп авырып киттем икән? Нишләп бу әйберем ватылды, аңа акча тыктым икән дибез. Карарга кирәк бөтенесендә акчаның кергән юлларын.
Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.